Безнең иң яраткан кадерле кешебез, тормыш иптәшем, әсәебез, карт әсәебез Миңзәлә Хөрмәт кызы Килсенбаева үзенең күркәм гомер байрамын, юбилеен билдәләй. Ул 1955 елның 28 февралендә Күгәрсен авылында Хөрмәт менән Бану Маннановтар гаиләһендә 5 кыз арасында икенчесе булып дөньяга килә. 1972 елда Мәксүт урта мәктәбен тамамлай һәм Стәрлетамак педагогия институтына укырга инә. Диплом алып, үзенең туган мәктәбенә рус теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшкә кайта. 1979 елда атайыбыз Әнүәр Килсенбаев менән кавышып, тормыш корып ебәрәләр һәм 2 улдарына гомер бүләк итеп, укытып, олы тормыш юлына аякка басырга ярдәм иттеләр. Зур улдары Марат, тормыш иптәше Әлфия менән баш калабыз Өфөлә яшәйдәр. Тимур исемле ул үстерәләр. Кесе улдары Марсель, Себер тарафтарында эшләп йөрий. Сабина исемле кызы үсә. Бар гомерен балаларга белем бирүгә багышлай безнең кадерлебез 40 елга якын хайлаган һөнәренә тогры кала. Тырыш хезмәте өчен абруйлы наградалар, медалдар менән бүләкләнде. Укучылары, коллегалары, ата-әсәйләр арасында хөрмәт казанды. Кадерлебезгә юбилее менән тәбрик итеп, ныклы сәламәтлек, шатлык, куанычларга бай якты көндәр теләйбез. Кадер хөрмәткә төренеп, изгелектәр күреп, озын гомер кисерергә язһын. Йөрәгең картаймаһын, күңелең көр, күтәренке булһын. Күңелеңдән якты кояш назы, бәхет нуры һис тә китмәһен. Шат елмаеп каршы ал һин гомереңнең һәр бер иртәһен. Иң изге теләктәр менән тормыш юлдашың Әнүәр, улдарың Марат, Марсель, киленең Әлфия, yeğening Тимур, yeğensәрең Сабина, Өфө калаһы, Мурак авылы. Хөрмәтле Миңзәлә Хөрмәт кызы, юбилеегыз айканлы, якындарыгыз изге теләктәрен моңлы йырга кушып тапшыруыбызды үтенә. Рәхим итеп тыңлагыз. 3 көнлек бу дөнья, гомерне кем белә? Әллә күпме, әллә әзмедер. Көндә бер көн үтеп торган көннәр, бергәлектән генә ямләдер. Җыйрышыклар бик күбәйде димәгез, көзгеләргә карамасаң күренми. Күңел 17дә, йөрәк 18дә, гомер үткәнлеге сизелми. Күңел 17дә, йөрәк 18дә, гомер үткәнлеге сизелми. Күпме кошлар очты күзләренә дә, күпме кошлар кайтты язлары. Күпме күрдек аның, күрдек җәйләренә дә, кышларында яуган карларын. Җыйрышыклар бик күбәйде димәгез, көзгеләргә карамасаң күренми. Күңел 17дә, йөрәк 18дә, гомер үткәнлеге сизелми. Күңел 17дә, йөрәк 18дә, гомер үткәнлеге сизелми. Авырлыгы авыр тыйылмаган, шатлыклар арткан бермә-бер. Тормыш рәхәтендә, саулык бәхетендә, яшигәл шулай бергә гел. Җыйрышыклар бик күбәйде димәгез, көзгеләргә карамасаң күренми. Күңел 17дә, йөрәк 18дә, гомер үткәнлеге сизелми. Күңел 17дә, йөрәк 18дә, гомер үткәнлеге сизелми.
Яшьлек деймик яшьлек, яшьлек кире кайтмас, яшьлек булсын уйларыбызда. Кабатлансын бары ныкларда, улларыбыз, кызларыбызда. Жыйрышыклар бик күбәйде димәгез, күзгеләргә карамасаң күренми. Күңел 17-дә, йөрәк 18-дә, гомер үткәнлеге сизелми. Күңел 17-дә, йөрәк 18-дә, гомер үткәнлеге сизелми. Күңел 17-дә, йөрәк 18-дә, гомер үткәнлеге сизелми. Гомер үткәнлеге сизелми. Гомер үткәнлеге сизелми.